Жейнің бірінші күнінде халықара балаларны yoqlау күнін белгілеп өтелер. Бүгінгі балалар нәрсеге мұқтаж? Дәулет тарафынан тиешлі шартлар тудырыламы? Эфирда тайының тастапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов исәмсіз. Хайырлы кеш мұхтарам қонақлар, қағиданың инде һәр қайсығызда білән. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмәсә икән, кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Беренче чиратта инде әтиәниләр булсын, ул балалар үзләре әлеге бәйрәм белән тәбриклик һәм бу бәйрәмнең асылы нидә икән? Улус ханым, ничек уйлыйсыз? Бу бәйрәм менә ни өчен нәкъ менә балаларны yoqlау көне дип атала икән? Менә монда бер шаярту булса да бер ни әйтәсем китәсем килә. Бүген WhatsApp-ка бер шундый ни килде әйме. Нигә беренче көнне ясаганнар ул балаларны халыкара яклау көнен дип язган сорый бер бала. 31 көнне бөтен балалар да көндәлекләрен алып кайталар, билгеләрен күрсәтәләр. Шуңа күрә беренче июньдә инде балаларны якларга кирәк, сакларга кирәк дип әйтелгән дип шушындый кызык кына ни. Һәм анда күпмедер хаклык та бар, чынлап та. Күп кенә әтиәниләр менә шул алган начар билгесендә бит инде ачуланалар, үзләре гомердә икеле алмаган шикелле кыланалар бит. Менә шушы Юк, әтиәниләрдән яклау булып чыга бит. Чынлыкта алай түгел бит ул. Балаларны әйе монда. Балаларны өлкәннәрдән якларга кирәк. Дөресме? Үзеңә килешәсеңме шулай ук? Менә нәкъ менә әтиәниләрдән яклаумы, әллә ничектер җәмгыятьтә гомумән балаларның хукукларын билгеләү көнеме? Минем фикеремчә, 1 июньдә булуы, мин инде башкача уйлыйм. Җәй ул матурлык, теге чәчәкләр атылган вакыт, без бит балаларны тормыш эшкәләр дип атарга яратабыз. Шуңа күрә иң матур көнне билгеләгәннәр дип уйлыйм. Безнең уйлавымча инде әтиәнидән яклау гына түгелдер бу. Бу инде хукукларын яклау, балаларның, аларның җәмгыятьтә аларны яклау дип уйлыйм. Чөнки әтиәнидән генә яклый торган булса, көндә бәйрәм үткәрергә кирәк. Шуңа күрә минем фикеремчә инде без менә бу бер елга бер тапкыр шушы 1 июньне билгеләп үтү дә ул инде барыбер теге 1 елга җитәрлек була. Әлбәттә безнең сабыйларны теге тагын әйләнеп кайтып әйтәм, бер генә көн түгел, алар һәрдаим яклауга, саклауга мохтаҗ. Үзебезнең гаиләдә үскән балаларга да көндә наз һәм игътибар кирәк. Бит безнең арада күп имин булган гаиләдә үскән балалар да бар. Менә аларга инде Алар турында сөйләшербез әле без бүгенге тапшыруда. Чыннан да безнең студиядә Рәйса ханым да бар. Сезне герой ана дип әйтергә мөмкиндер. Чөнки бүген чыннан да үзегезнең балаларыгыздан тыш сез инде балалар йортынан да алгансыз һәм бу чын мәгънәсендә балаларны яклау гына түгел, әле аннан да югарырак дәрәҗәдер инде. Бәлки аның өчен аерым көн билгеләргә кирәктер әле. Менә сез нинди мәгънә саласыз әлеге көнгә? Чыннан да балалар, бигрәк тә бүген яклауга мохтаҗ балалар күпме алар безнең республикада? Күп. Бар әле безнең яклыйсы балалар. Минемчә бу бәйрәм шундый зур, матур бәйрәм. Менә мин аны ничек дип хис итәм, безнең канатлар бик зур булырга тиеш. Менә бердән булсак, барыбыз да канатларны җәйсәк, шул канатлар эченә безнең балалар астында, канатлар эчендә, менә миңа калса, алар бик җылылык, бик рәхәтлек. Менә бик бәхетле булырлар. Сез ничә бала үстерәсез бүген? Мин үзем көләм, кем санаган аларны дим. Бүгенге көндә, Аллага шөкер, безнең гаиләдә хәзер дөресен сорап куйганча әле сразу әйтә дә алмам. 17 бала. Менә субханалла. Аерым әле шул ук менә бу балалар йортындагы балалар мәсьәләсенә тукталырбыз. Ланыш ханым, менә балалар бүген, нәкъ менә әйттек без, кемдер балаларны, нәкъ менә 14 яшькә кадәр булган балалар дип тозаны, кемдер 18 яшькә кадәр булган балалар дип. Җәмгыятьтә гомумән бүленешләр кирәкме ул балаларның яшенә һәм сез бәйрәмнең асылын ничегрәк күрәсез? Бик кыен сорау бу миңа. Мин эшлим балалар белән мөмкинлекләре шикле балалар белән эшлим. Алар балалар бик сагыйт булып калалар. Әниләренә гомер буе ул балалар әниләре өчен сабый бала булып калалар. Ничә яшьтә булуына карамастан, монда бәлки яшь аермаларын санарга да кирәк түгел. Нәкъ менә андый балалар, алар шулай ук бүген ярдәмгә мохтаҗмы? Шуннан да сез тиешле игътибар бирелә дип саныйсызмы аларга җәмгыять тарафыннан? Җитми. Нәрсәләрне хәл итәргә кирәк менә хәзер һәм бүген үк? Барыбызга да алар турында белергә кирәк, күрергә кирәк урамда. Мин уйлыйм, сез менә искә дә төшерә алмыйсыздыр, ул балаларны урамда күрмисездер ул балаларны. Алар бик күп. Алар бик күп. Менә безнең хәйрия фондында, Низами дип атала безнең фонд, эшлиләр
укытучыларда һәм үзләре сукыр балаларда консерваторияда укыталар хәзер ул балалар. И безнең шул особенный балалар орта бара. Һәр көннән көнне өйләреннән чыгарга да бик авыр бит аларга. Әйе, шул. Ансы да бар. Әйе, моңа шулай басым ясарбыз, тапшыруның икенче өлешендә Гөлгенә нинди фикер белән килешмисең? Авыру балаларны белмиләр дә дигән фикер белән килешмим. Менә күп еллар журналист булып эшләү дәверендә авыру балаларны элек белмәгәннәрдер инде уйма, әмма аларның хәзер әти-әниләре бик актив. Авыру балаларны белми мөмкин түгел. Без аларны җәмгыятьтә күрмибез дигән сүз белән дә килешмим. Күрмибез дигәнне мин аны икенче төрле аңлыйм. Без аларны тигез күрәбез. Мәсәлән, мин үзем физик мөмкинлеге чикләнгән кешеләр янына баргач, минем күңелем ял итә. Мин алардан яхшылык алам, мин алардан яктылык алам, мин аларга күңелендә ихласлыгын күреп кайтам. Физик мөмкинлеге чикләнгән балаларны кешеләр тарафыннан да аларга бик сөенечле хәл дип уйлыйм. Аларны Бәлки бөтенсә түгел, менә бирик әле яңадан аңланышка сүзне. Шунда битарафлык бармы? Менә нәрсә белән сез шулай килешмисез әлеге эшләр? Юк, мин килешәм. Мин җитми генә дип торам. Ул барыбер җитми ул. Җитмәшәктә инде ул, әйе, барыбер. Җитми. Мин барыбызда безнең иртәгә концерт булачак. Безнең иртәгә теге җыл бетә бит инде уку җылы. Тамамлыйбыз җылны да безнең балалар иртәгә җырлыйлар, музыкаль коралларында уйнаячаклар, укытучыларны карарсыз, сукыр укытучыларны күрерсез. Менә исегезгә төшерегез. Сезнең физик мөмкин, мне тяжело говорить на татарском, да, но тяжело. Инвалидов, учителей вы видели, кроме школы слепых, где-нибудь? Или на колясочника где-нибудь? Вот сейчас государство начало помогать. Это все, эти шаги, они несомненно, они есть. Алар бар, әйе, тагын бер мәсьәлә бар. Физик мөмкинлекләр шикләнгән балалар гына түгел, хәзер соңгы вакытта безнең тапшыруларда да иш күтәрәбез. Психология яктан балаларга ярдәм кирәк дип. Һәм алар нәкъ менә әлеге ярдәмгә дә мохтаҗ дип. Алар бит укып бетерәләр бит институтларда да укып бетерәләр. Бүгенге җәмгыятьтә балалар әле ул психология ярдәмгә күбрәк тә мохтаҗ икән, элеккерәк чорлардан чагыштырганда. Менә элек-электән ул әймә, галимнәр, безнең галимнәребез әйтү буенча да, балалар безнең киләчәгебез. Инде үзебез дә аңлыйбыз, күрәбез, кызганычка каршы бүгенге вакытта балаларыбызны телефон тәрбияли дә, әймә, кирәкмәгән җирләр, кирәкмәгән кешеләр дип әйтик инде, әймә, шулай итеп тәрбиялиләр, һәм ул бүгенге көндә зур проблема. Җитди проблема дип уйлыйбыз. Шуңа күрә психологлар кирәк, балалар үзенчәлекле балалар белән эшләү мәсьәләсендә дә кирәк алар. Ата-аналарына психологическое просвещение дип әйтәбез. Ата-аналарына баланың психология үзенчәлекләрен җиткерү җитми. Менә шул. Бәлки ата-аналар белән эшләргә кирәктер беренче чиратта. Нәкъ менә шул ук, мәсәлән, шул гаджетлардан ниндидер бәйлелек булмасын өчен килешәсезме сез моның белән? Бәлки ата-аналар хата җибәрә, шул балаларына вакыт сарыф итмәү. Бу бит инде барыбер шул ук әти-әнинең тәрбиясеннән килә түгелме? Сез ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, менә психологка мин кешеләр белән күпме эшлим, балаларын да китерәләр. Мин һаман да әйтәм, балалар белән эшлибез без. Балалар белән психокоррекция алып барабыз дип әйтегәм, шундый эшләр. Әмма дә ләкин гаиләдә ниндидер үзенчәлек, нидер система бар, шулай бит. Ул система үзгәрмичә, андагы мөнәсәбәтләр үзгәрмичә, баланы гына тәрбияләп, баланы гына үзгәртеп, психокоррекция ясап, кызганычка каршы булмый. Ни өчен шулай, Узхан, сез әйе? Мин моны сәбәбен беләм кебегәйме. Беренчедән, бала бик иртә гаделсезлек белән очраша. Менә бу психологик җәрәхәт. Ул төрле ярышларда катнаша, алар гадел булмый, менә шушындый ниләр белән. Миңа калса, менә әйттем бит, мин өлкәннәрдән сакларга кирәк дип. Ул әти-әниләр генә түгел, ул бала янындагы гомумән бөтен өлкәннәрдән. Без, мин әйтеп киләм, безнең янда әйбәт өлкәннәр булганнар. Алар безне аңлый белгәннәр, алар безне күз карашыннан аңлаганнар. Хәзерге өлкәннәр һәм шулар арасына без үзебездә керәбез, балаларны бик аңлап бетерәбез дип. Ул гаделсезлек илтә булгандыр инде бит инде ул. Гаделсезлек булдым икән, белмим, мин үземнең балачакта хәтерләмим, менә хәзерге заман балаларында шундый гаделсезлек белән очрашкан вакытларын беләм. Менә тагын килешмәгән фикер белән. Мин инде Гөлназ белән килешмәгәнем. Психолог ярдәме кирәк дигәндә, менә мин инде теге уйлавымча
балага психологка, ниндидер бер шит ханымга психологка барып, бала эшләрен бушатып утырганчы аны ата-ана тыңларга тиеш. Мин инде гел аптырыйм. Каян килеп чыкты бу психологлар диям инде мин. Чөнки торалардагы ир белән хатын тора алмаса да психолог, балалар җыласа да психолог, ул гаиләдә булырга тиеш. Мин үземнән чыгып әйтәм, 2 бала үстерәм, мин аларны гомердә дә психологка итмәячәкмен, итмәдем дә. Утырасың, сөйләшәсең. Без нишләдек? Безнең психолог безгә якышыткан белән төштеләр. Без бит характер күрсәтеп җылап утырмадык бала чагыбызда. Хәзер булай, икеле алай икән, авыр сүз әйтәсез түгел, йылы сүз әйтмәгез. Без үзебез, безнең система шундый мәгариф системасында да китте инде ул сикерәләр, үләләр дия, балага сүз әйтәргә куркып биттек дигән, баланы психологка барырда иттереп битердек үзебез. Сез килешәме икән әлеге фикердә? Юк. Сезнең Бөтенесе белән килешмим, рәхмәт ханым, әйтүегез өчен фикерегез. Менә бер яктан дөрес ул, әйе. Әмма ләкин икенчедән менә мин 7 ел буе психолог булып эшләмә, мин университетта да медицинский психолог булып эшләмә, китап та яздым, шуның турында язам, мен тәрбия турында. Күп вакытлыча әйе, компетенция булса, менә ата-анада, әни менә диндә дә шулай әйтелгән. Һәр кеше менә булган өлкәсендә ул җаваплы, әйме. Аның менә мәсәлән, син кияүгә чыгасың икән, өйләнәсең икән, сиңа фарыз белергә, ничек итеп ул хатын булырга, ничек итеп бала тәрбияләргә. Әмма ләкин бит әле ата-аналар, алар менә тәрбияләмисең, менә кая өйрәтәләр? Менә гаиләне алып баруны кая өйрәтәләр? Мәктәптә өйрәтәләр, институтта. Өрмәгән җиргә дә утыртмау. Әйе, ул бәлки Рәйсә ханым белән килешәсездер. Менә ничендер Рәйсә ханымның күп балалы гаиләдә андый проблема бар дип уйламыйм мин. Чөнки монда әгәр дә балага күп мөмкинлекләр бирәләр икән, менә нинди проблемалар бар чыннан да гаиләләрдә, бу хакта без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңастыр телеканалында Таянонық тапшыруы бүген 1 июнь балаларны яклау көне уңайыннан әлеге студияда фикер алышабыз. Реклама киткәнчә әйткән идек, менә психологик проблемалар, Рәйсә ханым, чыннан да балалар менә алар бит инде гаиләдән күреп үсә, шул әти-әниләрдән күреп үсә. Аларның шөгыльләре булса әгәр дә, мәсәлән, шул ук ниндидер баланы чыннан да ничектер әйтеп киткән идек, өрмәгәндә җиргә утыртмыйча, син бер проблема туды икән, шул ук психологка мөрәҗәгать итәргә кирәк икән дигән. Менә сез әлеге фикергә ничек карыйсыз? Чыннан да менә балалар бүген шундый ук ниндидер назга, ярдәмгә һәм аларның башларынан сыйпап торуга мохтаҗмы? Мин тыңладым Айгөлне. Мин килешәм. Иң беренче балаларга хәтлек именно әни әтисе булырга тиеш. Үстерергә тиеш ул үзенең образованиесын, разные направления, психологическое, педагогическое. Вообще, ничек дип әйтәләр, күп укыган саен ул файдалырак. Шуңа күрә мин монда, конечно, килешәм. Балаларга кагылганчы башта әти-әниләр белән эшләргә кирәк. Может быть, хәзер мин әйтәмдер, элеккеге заманга карап, ну дөньялар үзгәрде бит, действительно үзгәрде. Үзебез дә үзгәрдек, балалар да үзгәрде, но Бола булып кала һәр чакта да. Даже миңа берәр төрле вопрос бирәләр икән, ник менә шул ук детский дом балалары проблема для общества дип. Менә мин әйтәм, гөл, алар проблема түгел. Алар белән эшләүче только зурлар гына проблема. Балалар, алар нинди генә булмасыннар, алар бала. Һәм аларның гаебе дә юк монда, бер нинди дә. Шуңа күрә моңа да игътибар итәргә кирәктер. Дәүләт төрле яклап инде программалар бар, ярдәм итү. Ландыш ханым, менә чыннан да балаларга ярдәм итүчеләр күпме бүген? Шул иганәчеләр тарафыннан. Гомумән ниндирәк хәлләр? Чөнки шул ук берәр нәрсә булса, безнең гадәттә инде акча җыя башлыйлар, менә шул бала мохтаҗ дип, аңа кирәк дип. Чынлыкта хәлләр ничегрәк? Менә бу программалар ничек эшли? Сез инде әлеге мәсьәлә белән турыдан-туры чыгышкан кеше буларак та сөйләгез әле шул турыда. Берничә ел элек безнең әниләр җыелдылар да грант яздылар. Алар ул грантны отып алдылар һәм 2 ел безнең менә хәйрия фонды яши инде хәзер. Бик күп балалар җырлар. Ул президентский фонд. 2 ел менә быел алар Татарстаннан грант оттылар. Аларга автобус бирделәр, Татнефть. Дәүләт бик күп хәзер булыша. Җәмгыятьтә Дәүләт булышыр инде алмаз. Юк, нәрсә җитми менә чыннан да, нәрсә кирәк бүген, чыннан да барысы да камил һәм яхшы булсын өчен. Игътибар.
Шул игътибар гына җитмиме димәк? Юк, игътибар туа бит, тудыра бит килгәннәрнең барсында. Менә әйтәмеш, иртәгә безнең концертка менә карарбыз кем килүе. Име? Анда бик күп, анда безнең бик кичкенә генә класслар, тияләләр балалар, әтиәниләр җитми. Инвалид креслоларында үткәрергә барсында это же очень сложно, очень много условий должно быть, да, соблюдено. Ул бик менә кем белә, сукырлар белән эшләгәч, бик күп сораулар туа. Кем белә, менә сукырларга жол ясау өчен күп акча кирәк. Остановкадан мәктәпкә хәтле генә. Бик авыр. Аның эш урыны нинди булырга тиеш? Без күз алгада китермибез. Бу кешеләргә шуны җиткерергә кирәк. Без аны инвалидлар декадасы көне уңайнан һәрвакыт әлеге мәсьәләне күтәрәбез. Ул күрмәүчеләр белән дә бу чыннан да проблема. Декада ул бит менә килә дә уза, китә дә уза. Ләкин төп мәсьәләләр һәрвакыттагыча анда менә үзгәреш була. Килә, хәзер тагын инде безне искә алалар дип. Хәзер тагын безгә шалтыраталар, чакыралар концертларга. Мондый көннәрдә беркем дә белми. Балалар йортларында бүген чыннан да нәрсәләр җитми, нәрсәләр кирәк, нәрсәгә мохтаҗ алашылар балалар йортларында бүген яхшы тормыш булсын өчен нәрсәләр җитмисен Шәрәф ханым? Мин генә әйтәм, менә мин үзем Нурлат балалар йортында эшлим. Шул без бүген икебез килергә тиешик директор белән. Бүген бик каты зур бәйрәм буларак, ул киләлмәде. Зур сәлам сезгә булдырды. Рәхмәтуллин Дамир Кабирович. Безнең ничек дип әйтәм, мин үземнең детский дом буенча гына әйтәләм. Безгә калса, мин гел көләм. Бездә бүтән әйбер бар. Менә нинди генә кружоклар юк. Нәрсә генә юк, бассейн да бар. Җылы матур бүлмәләр дә бар. Бар да бар. Балалар өчен. Бик акыллы педагоглар. Бик бүтән әйбер бар. Әнияте юк. Менә шул гына. Проблема шулдыр. Аннары без инде узган елларда да бу көнне кайбер безнең тапшыруда катнашучылар киресенчә әле кайбер балалардан әтиәниләрне һәм җәмгыятьне сакларга кирәк дигәнрәк фикердә җиткерде. Гөлназ, шул уңайдан сорау сезгә. Чыннан да бүген бит инде шул ук мәсәлән девиант балалар бар. Алар белән эшләү ничек бара? Тәртипсез балалар бар. Менә алар белән шулай ничегрәк көйләнгән икән? Девиантлык балаларга килгәндә, аның ике төре бар. Беренче менә шул физиологик һәм психиатрия мәсьәләсе, анда үз белгечләре бар. Икенче ул менә педагогическая запущенность дип әйтәбез, тәрбия җитмәүлектән. Һәм ул дүрт сәбәпле шундый балалар дүрт сәбәпле барлыкка килә. Беренчедән ул игътибар җитмәүдән. Балалар ата-аналарын битараф калдырмас өчен шундый гамәлләр кылалар, үз-үзенә игътибар алалар. Икенчесе ул азатлык өчен көрәшү. Ул шундый гаиләләрдә була ки, кайда менә балаларга бердә менә ихтияр бирмиләр, сайлау мөмкинчелеген бирмиләр, бөтен дөньяларын хәл итәләр һәм алар үзләрен шәхси дип күрсәтәселәр килә. Өченчедән ул уч тоту, уч итеп шушындый девиантлыкка керү дип әйтегәйме, шактый гына менә без белмибез, ата-ана белми, балалар әти-әниләренә үпкәли. Ул гаиләдә төрле шаклар була, конфликтлар була, анда таркалу, аерылу мәсьәләләре була. Балаларга ул чакта, менә сез әйтәсез бит әле, диалог, анда менә шундый контакт, элемтә юк. Шулай булмагач, шундый сөйләшү, шундый җылы, менә шундый бер уртаклап сөйләшү булмаганда, алар үпкәләп, шулай уч итеп, менә шундый девиантлыкка кирип китәләр. Достар, без бит шул ук инде пионерлар турында сөйләшкәндә дә, элек совет балалары ничектер аларның инде үрнәге һәм каядыр инде кыйбласы бар дип әйтәйди. Хәзерге балаларның чыннан да бәлки кыйбласы җитеп бетмидер. Шул, нәкъ менә шулай. Аннарында безгә дәүләт ярдәм итәделәр. Дәүләт ярдәм итәргә тиеш инде ул, чөнки ул аның киләчәге. Әгәр дә дәүләт үзенең бүген шушы балалары турында уйламый икән, картларын кайгыртмаган һәм балаларын кайгыртмаган киләчәк, дәүләтнең киләчәге юк аның. Шуңа күрә ул аның тип эше. Кайгыртуын кайгыртадыр ул, ләкин системалы эш алып барамы соң? Системалы эш алып барырга тиеш. Барыламы, Гөлгенә? Бармы ул эш? Кемдер юк ди, кемдер алып барлай. Чөнки менә соңгы елларда гына балаларга карата мөнәсәбәттә үзгәрде. Без һаман дәүләтнең сүгәрмибез. Мин инде уйлыйм, дәүләт тырыша бит инде. Менә карагыз, Алмаз. Нинди пособиялар уйланып чыкты. Коронавирус вакытында безгә өстәмә акчалар бирелде. Әле бит ул шундый күп гаиләләр 3 яшьтән 7 яшькә кадәр пособие алалар. Аннары 7 яшьтән 16 яшькә кадәр. Инвалид бала карап үстерүчеләргә дә акчаларны менә Алла бирсә, аларның
10 мең итәргә тиешләр. Аны индексацияләргә тиешләр барсында. Аннары опекага бала алганда инвалид булса, аның 200 мең акча бирәләр. Тагын бер алганда бирә торган акчалары бар бит инде. Дәүләт йөзе белән борылган һәм ярдәм итә. Дәүләт балаларны ташламый дип уйлыйм. Димәк, һаман да шул әтиеңнәргә барып ташламый. Шуннан да, әгәр дә бүген без җәмгыятьтәге проблема, мәсәлән, элегрәк шул ук балалар йортына анда нидер финанс мөмкинлекләр җитмәсә, анда шул ук физик мөмкинлекләр шикләнгән, бүген чыннан да барысы да бары тик әтиеңнәрдә генә бәйлеме? Барысы да җитә хәзер. Җитә. Хәзер җитә барысы да. Но менә мин үзебезнең балалар йортыннан әйтәм, безнең беренче безнең направление, чтобы действительно һәрбер бала гаиләдә яшәсен. Беренче максат шул инде. Шунсы бик безгә без сөенәбез, һәрбер бала матур гаиләгә эләккән саен. Но ведь шунсы бик кызганыч, ул балаларның бит 99%-ның әниләре, әтиләре исән. Менә шул да проблема ия. Менә безнең, конечно, менә мин шул вопросына күтәрер идем. Менә шул әни әтиләр белән дә эшләп, булышасына булышып, бик мин әйтәм, барып төшәсе, җыгыласы бик җиңел бит ул. Күтәреләсе бик авыр. Гаиләләрне еш алалармы, гаиләләргә дөресрәге балаларны бүген? Алалар алмас. Бармы? Соңгы арада гына мәгълүматларга караган идем мин. Соңгы 3 елда гына тәрбиягә алган балалар саны күбәеп киткән һәм безнең Татарстанда 9 меңгә якын ятим бала калган. Сез нинди фикер белән килешмәгез, Ланыш ханым? Мин килештем. Бүләсем килми. Минемчә шәһәр әзер түгел безнең. Җәмгыять әзерме? Җәмгыять бәлки әзер түгелдер. Урамнар, пандуслар, менә шул кешеләр, миңа бер җегет сөйләгән, урамны чыгып барганда, бер кеше тиеп киткән. Ул аңар бик теге "Ты что, слепой?" дип әйтте ди. Әйе, мин слепой, мин сукыр дигән тыныч кына. Күрми, шуңар вот очень хочется на это обратить внимание. Беләсезме, менә мин тагын килешмим инде. Менә без кемдер куядыр отлаганда, ул кешенең нинди күзе күрмиме, аяğı йөрмиме, без чабабыз, без тормыш куабыз, чабабыз, біз менә чапканга күрә ул кешене күрмәгәндер инде ул. Әгәр күрсә инде ничек булышмасын. Без менә мин үземнең дә мисал әйтәсем килә, Казанның үзәгендә таяк белән кызны илтеп куйганым бар тукталышка. Безнең бит инде күңелебез мөселманнар, без татарлар, безнең бит инде Казаныбызда күбрәк татарлар. Һәм без ярдәм итәргә тырышабыз һәр вакыт. Адым атлаган саен өлкәннәргә дә, балаларга да. Шуңа күрә әйтәм. Җәмгыятьтә төрле кешеләр бар. Төрле кешеләр бар инде, имә. Кешеләрне өйрәтергә кирәк. Аның кадәр өйрәтергә кирәк. Безнең күрмибез без. Күрмибез. Ул безнең хата. Без инде күрсәтә башладык. Менә мин килешәлмим, менә безнең кичкенә балаларга да күрсәтә. Беләсезме сез, менә монда коляска белән килгән кызлар элек әйтәләр, менә кеше борылып карыйдыр дип әйтәләр. Хәзер юк бит. Хәзер бит шул кадәр ягымлы кешеләр. Мин уйлыйм инде менә. Мөнәсәбәт төрле, монда җәмгыятьне бүләргә кирәктер. Яхшыга, начарга, төрле чираклар була, шуңа күрә бөтенесе дә гөлгенә кебек була алмый әле тормышта. Физик мөмкинлекләргә килештереп төзиләр бит. Яңа кибетләрдә төзелгән. Менә мин Татарстан энҗесе конкурсында йөрим кызлар белән, өйләрендә кайчып, куркып утырган кызлар рәхәтләнеп йөриләр, эшлиләр. Мин менә Миләүшә Зариповны үзегез беләсез, коляскада бизнеслары шаулап бара. Менә шуңа күрә һәр кешенең үзеннән тора. Аннары менә син булдырасың дигән әйбер кирәк бар. Кешенең инвалид арбасында утырса да кимчелеген күрмәскә кирәк. Үзең белән тигез иттереп күреп, аңа көч бирәсең. Бер җылы сүзен җитә. Идеаль вариант безнең тапшыру төгәлләнә. Таяну ноктасы. Юк. Әйе, сезнең фикер бармы кыскача гына? Менә просто сезнең йөрәгегез яралы, ниндидер яралган сукыр бала ул бит күрмәгенә түгел. Юк, ул күрмәгенә түгел. Аның бик күп проблемалар, физик яктан бик күп. Ул сопровождающий и аутизм вполне возможно. И ДЦП барсы бергә җыйналган. Шуңар ул кешеләргә уңайлы булырга. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Рәйса ханым, бүген балаларны яклауда сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булып тора? Һәрбер бала әти-әнисе белән яшәсен, татулыкта, йомшаклыкта, бәхетле булсыннар иде. И матур республикада, матур государствода. Дөрестән дә шулай, бүген балалар якланган һәм сакланган булырга тиеш. Әти-әниләр дә бүгенге җәмгыятьтә беренче чиратта шул хакта онытмасыннар иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.